Xeyirli saatda hörmetli radyo tыңлаушылар, Өфі вақыты 20 сағат 10 минут түйме кәд Өфі ұттары тапшыруын тыңлайығыз һәм қарайығыз. Біз әр вақыттағыса тура эфирда эшләйбез. Тура эфир телефондары үзгәрешсез 246-50-33, Өфі қалаһының коды 347, WhatsApp андары 819-617-9641. Һездән сәлам һәм котлауларда біз көтәбез тура эфирда. Бүген инде бездә кунакта 2 шәп кеше килделәр ул. Бөтә булган тәмлекәстәрне беләләр. Строительство икән төзү буенча төзү эшләрендә белгән кешеләрне сакырдык. Миләүшә һәм инде каралы. Альберт агайның исемен булдырам. Альберт агай сакырдык монда тура эфирга барлык үзегезнең Харауларыгызды еткер алағыз тура эфирда, шылтыратығыз, язығыз, хәлдәрігіз нисек? Хәзір бигрәк нык төпләнеп, кире ауылға көшіп кеттіңіз шекілей бет. Біз все дальше и дальше Башқұртстанның төп яқтарына, урман яғына көсәбіз. Қыз яйлап Силебе яқтарына сығып кеттіңіз шекілей бет. Ну, Силебе яқтары біздің Башқұрт орындары, ердәрі болған. Біз шу яққа едіп барамыз. Альберт аға, хәздің хәлдәрігіз нисек? Әйбет, Алла шүкір. Мұна хәзді битінде телевидениялар көргеніңіз бар. Мұна радиола хәз бірінші тапқыр шекілей бет. Нисек бұлай, ултырауы, кресло хәйбәт ме? Ел үрмей ме? Жоқ, сөйтіп арттай қылмадым. Әйткәндәй. Ол кресло шундай, радио Россияла. Әйткәндәй. Ярты ел элек, 10 сентябрь. Қонаққа келдің бетінде. Ошы креслодан біздің Миләүшә апай осып кетмеген. Шүт еғылманы марқа. Такси сақыртмайын сағына қайтып етермін түбілеген. Топ-торы, дара келі. Альберт ағай, мұна біз Миләүшә апай тұрағында ғыммен әйткенде көп білеміз. Хіздің турала бик әз мәғлумат. Хіз өзіңіз қайда туып өстіңіз? Мен Нуриман районынан, Новокөл ауылынан. Атай семінер шында ешей, команда. Әйткәндәй, біз қайналарыңызды көріп тұрауыз бетінде Instagram сілтәрінен. Һәм инде, біләгіз ме, меңе неме оқшай, қайна менен киліндің шулай дос болуына. Бұл сір немелі екен? Аллаға шүкір, менің қайнам өзі шулай хайбет. Вообще менің нық қайнам хайбет, Аллаға шүкір, повезло меня. Біз даже характердарма екеуіт оқшаған біз. Ол юморды аңлай, гілгіне поддерживать, мен келхем, қайнам мұна шуны түшірек дейін, ярай, деді түшірек, бірге қорап көледі даны, монтаж ешеп тұрып көледі, мұна қайнам, мен нық повезло қайнаман, Аллаға шүкір. Әхізге Миләүшә апай маған, повезло ма, yok ма? Повезло. Біләң мы Фәтих, демеке, мен даже сториста бір мәл түшірдім. Гел, мұна Альберттің туған күні олайды. Гел, қайнам келі, әсейім келі бетінде, шунан хоң, менің әсейім гілді тұралы Альберттің туған күнінде ейетейінде. Қодағый, зұр рахмет, шундай ұл өстіріп берген өсін, зұр рахмет дейінді, менің қыдыма шундай ир өстірген өсін дейінді. Шон мейтім, менің туған күнді мейтім. Қайнам бірді рахмет әйткені, юқ башы мұт әсейген мейтім. Ешті бұл айтмай екен еді. Ояла. Шунан ол тұрды да қайнам айта. Қодағый, рахмет, шундай усал қыл өстіріп бергені. Мұна үстеуіне тағыла өстірәгіз бетінде шундай мотор халау қызды. Ғайләлі, өстіру қиын ма? Әйткенде, оның қадіргі мәлді бетінде Русай тәйік бетінде переходный возраст баралардыр. Нендей да бұға өйді қызықлы қәлдер болып аламын? Жоқ, Аллаға шүкір, біздің қызы спокойный Альбертқа оқшаған. Альбертқа оқшаған. Спокойный ол. Шының үшін біздің пока что проблема не возникали енді. Хіз бетінде тағыла біләуіз, унан түш, өйдегі вайындардан түш тағыла төзі өштерімен бұлшағыз. Тезгіна өйді төзінігіз, несе кеші ішлей оланда? Үс кіші? Мен нешептір 40 кіші тәулеғайым, сөйке шулық үйді... Трое из ларца бар беті. Бұра шулай шекілі. Сөйке, мені сынмаған анда қарағында бұнда бір 40 кіші ішлейдерінде деп ойлап қойғайым, әмі ләкен юг екен. Достар, біз әр вақыттағаса тура эфирда ішлейбіз. Барлық қыраударығызды еткір алағыз тура эфирда. 246-50-30. Бүгін біздің қонақтарыбызды хіз көрәгіз. Әйткенде, кімдер бізді Башқұртстан 24 телеканалын қарапыл тұра, бұлғандар хедің экранда язылған. Өзімірек бұлығыз. Біз енді рахатленіп тұрып, ер тыңлап алайық әлі. Кеттік ма?
Яң кушылгандырга кабатлап өтәбез. Хәзер Россия Башкортстан радионда барган Өфе уттары тапшыруын тыңлайыгыз һәм карайыгыз. Без һәр вакыттагыча тура эфирда эшләйбез. Дуслар, үзегезнең барлык коралларыгызны иткерә аласыз. Альберт агайга, Милёш апайга, шуга телефоннарын әйттем. Без инде эфир дәвамында һава торышына күз алып үтәргә тиешбез. Республика халкын таныштырып үтәйек. Киттек. Һава торышының багылсыһы. Привет, дорогая. Откуда бежишь такая счастливая? Привет, подруга. Иду из мехового центра «Мягкое золото». Купила себе шубу и дубленку. А в подарок дали меховой жилет. Ничего себе. А ты что, разбогатела? Не завидуй. Все очень просто. В «Мягком золоте» сейчас огромные скидки. До 50%. И норка от 59 тысяч рублей. А самое главное, действует беспроцентная рассрочка. За норку буду платить 2500. За дубленку 950 рублей в месяц. Всего. И даже без первоначального взноса. Меховой центр «Мягкое золото». Менделеева, 227. Иногородним оплатим дорогу для всей семьи. Город Уфа, напротив Акбузата. Синоптиктар хәбәр итүләренчә, иртәгә 19 февральдә республикала һәм Өфлә көндең аядайсан болытлы, башлысы яңгыр-төшемле булып, көндез көньяк-көнбайыш районнарда бераз кар явып, юлларда аерым өлешендә бозлавык булуы көтелә. Ел көньяктан талгын, көндез урыны менән көчле итә. Һава температурасы республикала төндә 7-13, көнчыгыш районнарда 14-19 градуска тиклем, көндез 0-дан 5 градуска тиклем, урыны менән 10 градус. Өфлә төндә 7-9, көндез 3-5 градус халкын булуы фаразлана. Алдагы 2 көндә епшек кар явуы, бозлавык булуы, һава температурасының күтәрелүе фаразлана. Әле башкала 7 градус халкын, атмосфера басымы 757 мм, дымлылык 79%. Менә шулайрак безнең һава торышы, бу һава торышы һезгә лә кагыла, чөнки һәр вакыттагы һез кайда йөрегез? Юлда йөрегез. Бер караң монда, бер караң тегендә. Аллаһка шөкер, без яртабыз йөрергә. Альберт агай, без беләбез. Мына башта Милёш апай видео яздыра башлаганда, һезгә сак кына был тема охшамаганлыгын. Чуть өйдән куып сыгармаңнар тенең әле. Булдымы? Нисек үзегезне тояһыгыз, әгәр һезнең катыныгыз шундай бик билдәле блогер булгас? Ну, ничек әйтим. Кыйынрак булдымы кабул итү бул факт? Кыйынрак булды, өйрәнергә кыен булды. Чөнки мин белүемсә, һез үзегез шунда ябык кеше бит инде. Берәүгә берме өндәшмәй ипләп кенә эшләп йөргән кешеннән һез Автыртын. Автыртын түгел инде. Нисек инде ул автыртын булганда? Там. Өндәшмәй генә мотор итеп кенә эшләп йөргән кеше. Гомумән әйткәндә, үзегез дә төшә башлагыз бит инде төрле ваеннарда. Төшү кыен булдымы, юкмы? Кыен иде беренче. Хәзер әкренләп өйрәндерә. Һезгә үзегезгә охшаймы төшәргә? Кайсакмы охшамай. Милош бер нәмәдә миңа өйрәтмәй дә, әйдә утыр, хәзер шушабыз ди. Когда алдан сценарийны беләсең. Әйткәндәй, миңа һезнең беренче төшкән видео, беренче түгел инде. Гомумән әйткән төшкәннегез бер видео. Инде туңдырма аша утырам. Альберт агай ергәлә мотор итеп торып карап утыра бит инде. Һәм инде монда туңдырма килеп төшкәндә Альберт агай аны өстән карап, анда сыерсык тора ине шикелле. Шундай кызыклы видеолар төшерәгез. Гомумән әйткәндә, ярар, Милёш апай уйлап сыгаралардыр инде ул видеоларда. Менә һез уйлап сыгарган видео төшергән юкмы әле? Юк, кайсакны предлагать итеп карыйм, Милошага охшамай. Безнең вкусы разные. Һәм инде шуга карамастан видеога төшәгез. Әйткәндәй, касан кызыгыз блог төшерә башлаясак? Ул Ул башлады. Әле озакы видеоларын нык шабып керә. Ул тоже кылык төшерәнек. Беренче тапкыр төшергәндә һаумыгыз тавык башлар дип төшерә башлаганыгыз бит инде. Ул да булга WhatsApp-тан. Ул вообще-то тугандарга был адресован. Як тугандарга. Һәм шуннан төшерә башлагандан һуң бул инде популярлыкка әйләнеп китте бит инде. Һезнең популяр булуыгыз һезгә яшәгәндә нинди дә булга мәшәкать булырмы, юкмы? Мына яңы сак тудыра баштан. Мәшәкать, мәшәкать дип, нисек әйтергә,
Бүтін жерде танығас бит инде. Ну, біз бит инде тоже кіші. У нас тоже есть свои слабости деген хымақ. Әдірек іш болғылай келе бітінде өте. Әдір приходится өдіңді тотып матур ғана үрер керек. Бөхтә кейініп. Бұқта кейініп. Әдір приходится өдіңді бұқта кейініп, қарап ғана, шым ғана үрерге тұра келе. Мына бізге мында WhatsApp-та yazгандар, һеҙҙең рецепттарығыҙ менән бешерәм, һеҙ супер семья яратабыҙ. Етеп килгән байрамдарман дигәндәр. Рахмәт, Рүте. Әйткәндәй, Билеүш апай, ниндәй дә булһа тәмлекәстәр бешерә бит инде. Һеҙ шул ук төҙөлөш буйынса ниндәй дә булһа блог апарырға уй юҡмы? Нисек мына мәсәлән, дөрөҫ гомумән әйткәндә, шул ук булһын балтаны тоторға. Алай алып барып булмаса, блогта барып, стройкада барып, телефонда ватыларға может. Былай да кисет ул опилка, телефоны тағазыңда, вестеге микрофонда нейләр забиваться деп әбет. Мына төҙөлөш буйынса алып ҡарағанда, ҡасан шөғөлләнә башланығыҙ төҙөлөш менән? 11-нче йылына. Унан алда һеҙ водитель булып эшләгәнһеҙ. Грузоперевозкамен заниматься Безнең газельләр бар иде. Газельдармен заниматься. Аллаға шөкөр шул газельдәр булған бит. Без самый шундай вакытка эләктек, ул вакытта грузоперевозка юк ине. И без 2 газель алдык та нык һәйбәт бизнес бара ине. Юк, унан алда әйткем килә. Нисек танышып киткәнегеҙҙе һеҙҙең? Машина менән үтеп, ғафу итегеҙ, Был хаҡта беләбеҙ. Анда мин дальнобойщик. Мен Ленинградтан төйәнеп ашығып, заводка киләйдем безнең. Не белән. Пиво тейәнгән не куйтып. Крошка тейәнгән пластиковый. Бушатынырға кәрәк, сиптереп үттем дә. Ләкмәдем шул көнне дә бушата алмадым машинаны. Минең шундай һорау, юл ситендә һеҙ нимә эшләп йөрөнөгөҙ был ваҡытта? Мин дискотекага китеп барайым, әйтәм бит, һеңлемә китеп барайым. Пятница көнө без дискотекага баратышны. Аҡ кейемдә? Аҡ кейемдә. Беренсе тапҡыр күргәс, Биләүш апайҙы ниндәй хис-тойғолар уянды? Ул сразу в меня влюбился. Мин бит һине һорамайым. Мин Беренсе тапҡыр күргәс, мин ҡурҡып киттем. Сәсрәттем дә. Мине ҡурҡынасы. Шудан Шунан сүпрәп биреп, битен сөрттем инде. Шунан предлагайттым инде, әйдә, апарам ҡайҙа барасың дип. Ҡайҙа теләйең апарам, нимә теләйең алып бирәм тине. Һәм яйлап был инде мөхәббәткә әйләнеп китте инде. Башта мөхәббәт юк ине вообще-то. Артынан оҙаҡ йөрөнөгөҙмө Биләүш апайҙың? Әле бернисә айҙыр. Ҡайҙан бернисә айты? Ике төйҙө. Тағы ла мына пландарға алып барғанда, һеҙ бит инде беләбеҙ өй төҙөйгөҙ, һәм был өйҙө бушатағыҙ, үҙегеҙ йәшәгән өйҙө бушатағыҙ да икенсе өйгә күсәгеҙ бит инде. Без йылда 2 үй төзөйбөз, 2 өйнө сатырға ҡуябыз. Ҡайсы алдан сатыла, Шунда сығып китәгеҙ ни? Ниәдер безнең күберәк получается неберәк бит инде. Үзебез йәшәгән йорт тизрәк кеше ала, потому что, наверное, то, что уже обжитый. Кеше мебель күренә, уютный. Без уют создавать итеп, душу вкладывать итеп, йәшәгән өйҙө кеше шәбрәк ала. Ә пустой торган өйҙө почему-то кеше алғыһы килмәй. Шулай мына. Тағы ла бит инде был эштә бит инде әлбиттә беренсенән хәҙерге һуңға ваҡытта әйткәндәй бөтә булған материалдарға хаҡ артты. Был инде әлбиттә һеҙҙең кәсәгә лә һиҙелгәндер инде. Һиҙелә, Сөнки элек бит инде мин әйткәндәй, беләһеңме юҡмы? Мин бит әҙерәк үҙем дә строитель булып маташырға. Строитель түгел инде. Мин алдым станок. Был станокта мин төрлө портреттар төшөрә башланым. Әйткәндәй, ул портреттар еңергә йөрө. Ҡайҙа беҙҙең портрет? Бер көн килгәндә, фанера 6 миллиметрлык тора ине 1200 сум. Бер аҙнанан килһәм, шул фанера 1600 тора. Бына 400 сумға күтәрелгән. Тағы ла блоктар буйынса, беҙҙең бит инде күп кешеләр һеҙҙе ҡарап бара, әммә ләкин барҙыр инде шундай кешеләр,
Безне өйрәтегез әле шулай дип төшерә башларга дигән кешеләр бармы, юкмы? Бар, күп әйтәләр. Өйрәтегез әле нисек блог апарга, өйрәтегез нисек стористар төшерергә, секрет блогерство дип. Ну, оның секрет блогерство юк бит ул. Ама без шулай дип язганмы? Кайда укыманы, мен үзем кайда беләм ул секрет блогерство. Үзем белмәйм, берәй өйрәтә, үзем куаныр идем әле. Бре блогер миллионник секрет блогерство. Мына ярар төшерү бер. Аны бит аны дөрес итеп торып, мотор итеп торып монтировать итәргә кирәк. Бу вакытта ниндәй нимә белән кулланыгыз? Нимә эшләргә өйрәндегез? InShot программаһын иң тәүдә куллана башлам. Иң тәүдә дип хәзер дә InShot программаһын кулланам. Минең өчен ул иң еңел программа. Баштарак мына былтыргы элекке елгы стористарымны карайм да, короче, грубоватая работа инде. Хәзер яйда бар опыт с годами приходит ведь. Яйлап остара башладым инде. Ну, Миша әйтә уйдайм инде, үземсә остарамын дип. Белмәйм, конечно, кеше нисек уйлай. Ама һез үзегезне бер 5 елдан нисек күрәһегез? Әллә инде мин алай далеко не забегаю. Әллә шул көн менән яшәйһегезме? Юк, мин шул көн менән яшәйм. Был көн, был... Әйе. Иртәгә, иртанаһын бер одна, может быть, планы строю, но 5 ел, 1 ел улай строить белмәйм. Әйткәндәй, безнең Hungarала блогерлар да күбәйеп китте бит инде вообще күп. Мына шул ук һез башлаган мәлдә блогерлар юк дип әйтәк тә дөрес булыр. Бар ине. Бар ине, әмма ләкин улары бик үк сагыл күренмәйдәр. Хәзер һезне без инде төрле яшь блогерлардан күрәбез. Улар менә эшләү нисек? Яшьтәр вообще шустрыйлар. Аларның арттарынан ияреп куып итеп булмый. Алар инде монтаж эшләгәннәрдә менә киләләр бит инде. Мин бер монтаж, бер видеоны эшләгәнчә, допустим, могу эшләргә 1 сагать. Улар 10 минутта эшләп алалар. Минең исем китә. Алар телефон тотып алалар, как будто телефондар кулларына яшканмый. Шап төшерәләр, прямо моментально монтаж итеп, шул арала халып җибәрәләр. Минең өчен 1-2 сагать кирәк. Аларга 10 минут кирәк. Яшьтәр бигрәк шустрый да ул. Тиздән куып итәләр инде. Әйткәндәй, төрле бит инде хәзер рубрикаларда күбәйеп китте. Шул бер рубрикаһында миңа ла катнашырга туры килде. Бу рубрика кайдан башка килеп эләкте ул һезгә? Белмәйм, әллә нисек чисто случайно килеп нитте танышайык рубрика. Мен бит кешеләр һорый торгаймы, кияүгә сыкканһыңмы, калеш алганһыңмы дип. Ана шуннан башлап китте инде рубрика танышайык дип. Ну, егетләр рубрика танышайыкка җибәрмәйдәр инде видеолар, оялалар. Кызлар күбрәк җибәрәләр. И то алар тоже башкорт кызлары ояла инде. Так что әйтеп китәем, дигәнем, пользуясь случаем, кызлар һәм егетләр, зинһар өчен оялмагыз. Менә мин алган рубрика танышайыкта видеолар уже өз егет бер кызлар менән өйләнешеп, никах укытып яшәп аталар. И 2 кыз тоже никах укыткандар яшәп аталар. Так что менә тиздән даже мин аларның нидән халасакмын, видеоларын. Мына. Шулай. Так что ышанмагыз, ышаныгыз. Һәм инде мөмкинме мин баймак буларак тагыла мактанып үтәйм. Баймактар бит инде шундай нәмә бар, мактанырга ярата дигән. Икенче районда әйтергә ярата ул хакта. Әйткәндәй, мин дискотекалар үткәрәм. 2012 елдан үземнең дискотекаларымны үткәрәм. Һәм ошо көнгә тиклем мин 14 гаилә белән минең дискотекаларда танышкан. Шуга? Син бит күпме үткәрәһең. Мен рубрика танышайыкка 3 ай гына. Көтеп тор. Шуга әйтәм, минең статистикам бигрәк шәп. Шуның өчен пользуясь случаем, достар, обязательно минең рубрика танышайыкта катнашыгыз. Еще пользуясь случаем, хочу передать привет әсәйемә. Әсәй, сәлам. Байбурина Фәрдәгә. Икәйләмә. Шайхлисанова Флүзәгә. Кайдан сәлам. Нуриман районына. Әйткәндәй, һез төрле райондарга күп йөрегез бит инде. Менә Hungarala булдыгыз, Белорет районында, шундай матур урыннарда. Һәм кайда бармагыз, һезнең Хине әйтергә яратам, үзе подписчикларыгыз тап килә бит инде. Бу язылучылар ниндәй хәбәрдар һәлә язган? Ну, балалар күп карай. Мин асыл алганда вообще кызык булды инде. Таптырдашып балалар киләләр дә әйтәләр. Кызык булды, аны күңелле, молодцы. Һез үзегезнең катыныгызды, менә мәсәлән, нисек әйтергә?
кызганмайгызмы икенче кешеләргә? Төрле ирләр дә килә бит инде. Һезнең белән фото төшерергә мөмкинме дип. Нисек Мин карайсыз? дә тыңдайм әле. Явабын. Элек кызганайдым, хәзер юк. Ай. Хәзер күнеккән. Потому что ышанам аңа, шуңа шулай. Әлбәттә, ышану иң беренче мөхәббәттең, гаиләнең нигезе булып тора. Достар, безне тура эфирда шәүл 246-50-30 безнең тура эфир телефоны, WhatsApp-анда 219-19-6-96-41. Сәлам котлаулар да без көтәбез. Сәламдарыгызны, сәлам бүтәгезгә ләтеп башлагагыз да була. Без инде буга бик шат буласакбыз. Без яйлап ялтып алайык әле. Музыкаль тәнәфестән кире әйләнеп кайтырбыз. Киттек. Бейі бұламын нейл, тәпірдатып бір басмағас бейі бұламын нейл, Йөрәгімді яндырмаға сөйі бұламын нейл, Йөрәгімді яндырмаға сөйі бұламын нейл, Хәтстридәріттәйімді, хәтстридәріттәйім, Хәтстридәріттәйімді, хәтстридәріттәйім. Бейі әйді, аяқтарын талмағын, Бейі әйді, аяқтарын талмағын, Талға аяқтарын өккеніске қалмағын, Аяқтарын өккеніске қалмағын, Хәтстридәріттәйімді, хәтстридәріттәйім, Хәтстридәріттәйімді, хәтстридәріттәйім. Бейі дұстым, бейіуіңді көрейім, Бейі дұстым, бейіуіңді көрейім, Бейіуіңді көрейім, дә хигәненә бирейім, Бейіуіңді көрейім, дә хигәненә бирейім, Хәтстридәріттәйімді, хәтстридәріттәйім, Хәтстридәріттәйімді, хәтстридәріттәйім. Ритаем! Шулай да, хөрмәтле достар, яңа кушылгандыра кабатлап үтәбез. Россия Башкортстан радионда барган Өфе утлары тапшыруын тыңлайыгыз һәм карайыгыз. Бездә бүген Фәхри Исламовтар гаиләһе кунакка килгән. Ура! Ура, ура, ура! Һәм инде шылтыратыгызга бартыйдар. Кабул итәбез. Хәерле кисеп тура эфирда. Һаумыгыз. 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 Тәмамсыз. Мин стәле тамак калаһынан сезгә шалтыратам. Хәерле кис. Сәлам бүтәгезгә дигән кебек һезнең мин кабатлап алам әле. Сәлам һезгә. Нидеп һезгә шундай без гаиләбез белән һезне тыңлайбыз. Әле ошо һуңгы һезнең язганны төшергәнегезне без ишетеп хайран калдык. Нишләп һез безнең башкортларны ташлап урысларга күчергә мәҗбүр булганыгызга ышанмагыз. Без бит гаиләбез белән илап калдык. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Шундай. Минем иптәшемә тоже охшап тора, но минем холкым һезнеке кебек түгел. Мин тынысракмын. Безгә әйткәннәре бар, һезнең әдрәк схожсыгыз бар дип. Шуңа күрә һез безне ташлап китмәгез. Бөтен кәефләр бозылсы, эшкә бар һәм теге бер нинди хәсрәт булган кебек, настроение юк. Әле яңадан килеп сыккан, шул тиклем шатландык менә. Исем күңелдән әйтәм. Безгә
исәнлек теләйбез, һаулык, Рахмат, Дөритов, рахмат. Күз нуры карап торган кызыгызның бәхетен күреп, Амин, рахмат. теге теләгән теләктәрегез тормышка ашып, исәнлектә, һаулыкта яшәргә язсын. Амин, рахмат, Дөритов, батыр худдарысын, рахмат. Рахмат. Безгә шылтыратканыгыз өчен. Менә шундай беренче һорау яңгыраны бит инде урыс телендә. Әйе, нисек булды ул? Хәзер миңа опять-таки Альберт минең менеджер бит инде. Кемдер белмәй, белеп куйган Альберт минең менеджер. Моны Бөтә булган һорауларыгыз продюсер, уңга бирегез дигән. Башымда аша инде. Альберт әйтә инде, моны инде Милош әйтә инде, һин бер урында уже тик тораһың инде. Башка үсмәйһең, яйлап үсәһең инде. Һиңә сыгыр кирәк урыс аудиториясына инде. Русскоязычная, русскоговорящая аудиторияга сыгыр кирәк. Казактар весь рус алып баралар и уларның әллә нисә миллион подписчиктары инде. Һиңә дә шайшар кирәк инде. Шан һәр, ну мин бит инде послушай хатын кайбет инде, басалкы, башка хатыны. Ирнисен әйткән, значит мин шулай эшләргә тиешмен. Ярай тинем дә шуннан хәзер сториста һөйләнем бит инде. Уна кадерле подписчикларым, мин шулай урыс теленә күсәргә булдым. Яйлап, чтобы бер урында тапалып тормаска, үсергә, может, вдруг мен миллионный блогер булып китерим. Кем белә бит? Шуны һәр шулай дип неттем бит инде, әйттем сториста. Әйткәнем, минем директ взорвался. Анда секундына әле 10 меңдән сообщение. Короче, шулай дип директ взорвался, и меня Инстаграм заблокировал. Әйе, слушай булды. Инстаграм все. Мин хәзер инеп сообщениеларга яптыр идем өлгермәй. Инеп теге уже карай башлаганда анда мин секундына 50 сообщение келә. Өлгереп булмай даже асып, Шунан әйтәм бит, у вас килеп сыкты Инстаграмда окошко, у вас ограничение действий, что? Вас ограничили в действиях. Шул окошко сыгала. И все мин бер нәрсә янында куйдым. Даже Инстаграм заглючил мен рус телендә һөйләп тигән. Представляете ме? Слушай булды, слышите? Бөтәһен дә күреп бардык, безнең бит инде төрле язучылар да күргәндер инде. Кайбер кешеләр язганда, пиар ход булдымы дип. Нидә пиар ход булган, менә чуть инфаркт не стукнул. Мин ул теге нимәкә, үземнең блогыма, үземнең страницама всю душу вложила. Бөтен күсемдә халганым, янымда халганым, и ул бас заблокированный. Мен инде кот асты, немеште gelмәйм, түне буе йоклай алмай сыктым, йөрәгемә валидол эсеп беттем. Шуны танимастым әле. Безнең һавут кыста ише нимә тора инде ул дип. Кот асты инде, ару гына кот асты. Аллага шөкер, все наладилось. Кадерле подписчиктар, мадур, рәхмәт. Пользуясь случаем, әйтеп китәм. Бөтәгеләрне нык яратам, шундай мощный поддержка булды. Нык күп кеше мине поддержать. Рәхмәт бөтәгеләргә. Менә тагыла, бunda һорау килгән. Нисек бар шулай укыйм? Миләүшә, татарча сөйләшеп берәй нәрсә төшерегез әле. Ничек килеп чыккан шыгар икән тә. Уңышлар сезгә дип. Мин гафу итегез, телем әйләнмәй. Стәле тамактан Сәрия дигән. Рәхмәт Сәрия апайга, стәле тамактан кайнар сәлам. Тагыла? Әйтеп Җавап бирергә кирәк. Әллә инде, улай дип, мин теге башкорт бугас, башкортса төшергәс, үз телемдә төшерәм бит инде. Ну, мин вайндар рус телендә кысылып китә инде. Но татар телендә мин һөйләшкәнем юк. Но, может быть, попробую, кем его знает. Минем, потому что татар подписчиктарым тоже нык күп. Бер тапкыр может төшерәмен, кем белә. Татарский аудиторияга. Шулай. Безнең нисек? Хәзерге мәлдә тагыла һезгә язып йөргәндәр. Монда хәбәр килеп иткән, котлау килеп иткән Баймак районы Мирас авылында яшәүче һөйкле кызыбыз, туганыбыз Шарипова Ләйсәндә юбилей менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Һиңа һаулык, озын гомер, күңел тынычлыгы теләйбез. Әйткәндәй, бу минең Ләйсән апайым, атаемның бер туган һеңлеһе. Ләйсән апай, һезе Ысын күңелдән етеп килгән юбилейгыздан кайнар котлайбыз. Ләйсән апай, туган көнегездән кайнар котлайбыз. Исәнлек, һаулык теләйем. Альберт, котлайым тиң. Котлайм. Шып-шымга утырган була. Мин дөресен әйткәндә, Альберт агай маңа килегез дигәндә, мин ишәптер уйланым. Альберт агай оялып килмәстә гойр икән дип уйлагандым. Зур рәхмәт белдергем килә, шулай дип Альберт агай тыңлап килгәнегез өчен. Альберт минең мощный поддержкамда, рәхмәт Альбертка. Сәлам бөтәгезгә, Миләүшә апай, без һезне бик нык яратабыз. Менә үз калагында балаларым
балалар баксасында эшләгән повар Гөлнур Арслановага сәлам әйтегез. Повар Гөлнур Арсланова кайнар сәлам. Ул һезнең подписчигыгыз дигән. Был кованды инде. Стәлтамак районы Байрак авылына сәлам әйтегез әле дигән. Байрак? Әйе. Стәлтамак районы Байрак авылына кайнар сәлам. Шу айтып, тагыла киттек. Тагыла бер хәбәр килеп иткән. Был хәбәрдә мин хәзер һезгә бирәм, укый беләгез. Нимәки? Бәлки һезне соведущий итеп алыргалар, товарищ. Укымыймы, вачык. Менә үзе алганда инде. Әйләндереп күрәтәйек микән? Ничек күрәтәйек икән? Мана. Хәзер без, хөрмәтле дуслар, Башкирская домохозяйка, башкорт хуҗабикәһе ничек башкортча укый белә микән, юк микәнен тикшерәбез, дуслар. Һин радио алып барусы, әйдә котла. Укы. Укы нимә язылган? Ошо иң аскы сообщение. Иң аскы түгел, иң өскөһен. Сәлам бөтәгезгә. Бик күп сәламнарымды Баймак районы Мәрәс авылында яшәгән әсәем Шарипова Фәрзәнәгә, еңгәем һәм кусты һеңлеләремә ебәрәм. Шулай ук Баймак калаһында яшәгән апайым Ләйсән апайымды етеп килгән алтын юбилейман котлайбыз. Уга хаулык, озын гомер, эшендә тормышында уңыштар теләйбез. Котлауман Сибайдан Хәсәновтан һәм Миләүшә Башкирская домохозяйка. Һәм Альберт. Һәм Альберт Шайхулислам. Башкирский домохозяин дигән. Башкирский домохозяин. Шулай дип, дуслар, бездән монда әйткәндәй теләктәр бик күп язылган. Мин бөтенләй туктап үтә алмыйм. Бөтәгезгә һезгә хаулык теләгәндәр, озын гомер теләгәндәр. Күптәр моны язалар. Монда әлеге мәлдә 70 хәбәр килеп иткән. Мин шуны яйлап укырбыз. Хәерле кич эфиоттары, бик күңелле передача, бөтен студияга, кунакларга сәлам. Рамил Эдуард улына Шамсиевка ысын күңелдән гаилә бездән кайнар сәлам. Һезгә зур рәхмәт дип язганнар. Тагыла киттек артабан. Беләгезме, Миләүшә, вы можете продолжать говорить на башкирском языке, но делать перевод на русский язык дигәннәр. Моны Мин эшләйм ул тетровать итәргә дип, әйе. Перевод эшләйм, но перевод эшләргә нык авыр и вакыты күп ала инде. Һәрбер сторис астында нимә һөйләгәнемде перевод эшләй башлаган, ул целый огромный байым ахмак килеп сыга. Мин еще башкортча һөйләй башлаган бит дәртләнеп китеп, һөйләйм дә аны, представляешь, менә бер сториста перевод итеп целый китап бит инде ул. Бәлки һиңә менеджер алырга. Кемдер монтирует. Менеджерлар беләһеңме күп бакса һорайдар, инең башы 70 мең һорайдар. Айына. Әйе. Моны бит. Миләүшә, башкорт телен ташламагыз, рус теленә күсмәгез дип язган. Юк, кадерле подписчикларым, опять-таки пользуюсь случаем, әйтеп китәм, мин әлбәттә башка тыңдамайым, тыңлаусын катын булмайым, рус теленә күсмәйем. Башкортча алып барасакмын. Чөнки мин башкорт. Ярый, шорт с ним мин булмасмын миллионный блогер, пускай минең шай 200 мең булган подписчик. Әмма ләкин үзебезгә әйбәт. Әйе, үз телемдә алып барасакмын. Хаумагыз, Миләүшә инәемде Гайнуллина Мәсүвә Захирулла кызын туган көне менән кайнар котлагыз әле зинһар дигән. Кемде? Зөһрә? Миләүшә инәемде дигән. Гайнуллина Мәсүвә Хайрулла кызын туган көне менән котлагыз әле дигән. Гайнуллина? Бәлки һезгә Миләүшә инәй дип язгандардыр. Может, Миләүшә инәй. Бәлки шулай дип язгандыр. Миләүшә инәй булып киткән. Озак тормый Миләүшә өләсә тигән әле. Мәсүвә апайды котлап үтәйек туган көне. Мәсүвә апайды кайнар котлайым туган көнемен. Исәнлек, хаулык теләйем. Һәм озын гомер. Һәм озын гомер. Өстәвенә безнең шылтырату бар. Хәерле кич тура эфирдә, хаумагыз. Хәерле кич, Фатих Кусты, сезгә Дүртиледән Файсал абый звонитта. Әйе. Менә мин Фатих карап утырдым да, менә Ләйсән белән Альбертның семьясына мен шушындай күңелле семья, молодец, мин менә үзем дә молодец, вачык менә студияда менә Фатих, әле синең күп көлдереп утырган кешеләрне беренче күрдем, молодец, менә үзем ничек карайым. Ләйсәнгә молодец, менә мин тоже үзем менә Ләйсән. Миләүшә исеме. Сөйләшергә яратам, итәргә яратам. Шуннан менә Хригатан карап утырган кешегә бигрәк не Альберт утыра, теге минем хатын шунак. Менә мин дә сөйләшәм дисәм, теге кызлар кырында я барып кочаклайым бит инде, шуннан киләләр дә дуслар әйтә.
Разина панышык түзәсенче, Файсаган абыйның үртәшүенә, нитүенә, менә Ләйсәндә карап Миләүшә! Альберт эндәшмәй генә тыңлап кына тора. Мен әйтәм, Альбертка Алла ярдәм бирсен. Ну, молодец Ләйсән, менә һәрвакыт көлешеп, нитеп торырга, яшәргә язсын. Ну, Альбертка Алла ярдәм бирсен. Шундай матур кызлар белән торырга, Аллага шөкер. Рахмәт, агай, рахмәт, Дөритеп, Дүртилегә кайнар сәлам. Рахмәт. Альберт айга Аллам нимә бирһен? Ярдәм бирһен. Ярдәм бирһен. Кстати, мен әйтеп китәм дигәнем, күп минем 80% подписчикларым Альбертны нык йәлләйләр ул права. Гел ядалар, Альбертны обижать итмә, Альбертка ул әйтеп әйтмә дип. Шуның өчен кадерле подписчикларым, һезгә зур рәхмәт, Альбертны йәлләп торган өчен. Мин аны обижать итмәйм. Бер нисек тә дибет. Әйе. Безнең кызганычка каршы беләһегезме ничә минут кына вакыт калды? Дөресен әйткәндә 6 минут вакытыбыз калды. Яйлап тамамларга да вакыт килеп итте. Гомумән әйткәндә төрле кешеләр бит инде ниндидер котлау эшләргә харайлар бит инде. Бу котлауларда һез эшләп ибәрһәгезме? Юк, котлаулар эшләмәйм. Ул нык күп вакытта ала. Кадерле достар, минең ысын әйтәм, минең вакытым юк котлаулар эшләргә. Чөнки менә бер кешене котлап алып китәң бит инде. Ә миңә көненә 10 мең менә сообщение килә, бер мәл һанап сыгарган гыбыт. Ул менә 10 мең сообщение обрабатывать итеп беткәнсе, минең күпме вакытым үтә бит инде. Шуннан һуң хәзер шул 10 мең сообщение арасында где-то бер 500 сообщение, шуны котлагыз, буны котлагыз. Әгәр дә мин бер кешене котлаһам, тегеләр үпкәләсәк. Получается, миңа көнне 500 котлау эшләргә. Ул көне буе утырырга кирәк бит инде. Уңга минең вакытым юк, шуның өчен гафу итегез, үпкәләмәгез. Альберт агай, һез үзегезнең әйткәндәй, үзегезнең дә аккаунтыгызны булдырдыгыз бит инде. Бу аккаунт нимә өчен булдырылды? Эш өченме, әллә вайндар өченме? Эш өчен. Димәк, теләгән кеше һезгә язып, шунда һезнең белән кәңәшләшеп, нидә булһа, шул, мәсәлән, өй гәрәк икән, өй төзетергә була инде бит. Шулай язалар күп миңа. Төрле тагыла тәҗрибәгез бай бит инде. Тәҗрибә белән бүлешегез әле дип һораган ир-егетләр бармы, юкмы? Бар. Мәсәлән, нисек нимә төзергә, нисек куерга, кайдан алырга? Ой, менә бер 10 сообщение шулай килә. Мага кайдан не аласыз? Токта не шуның телефонын бирегез. Минем бит инде Башкирияның везде бар теге танылар. Белоритта да бар, Беларамыздан танышлар. Шулай бирәм, кемгә могу, шуларга помогаю. Бәлки һез бер ниндидер Миләүшә апай сторис төшерә башларсыз. Хәерле көн, менә ошо тактаны шунда алдым, бу тактаны bundan алдым. Һәм инде куйганда күрәгезме, арасында бер ниндәй дә тишек юк. Нимә өчен? Чөнки мин балаган булай дип куйдым. Юк, мин ага предлагаем, әйдә блог аппаратым әллә дигән строительство турында. Но уга придется инде забросить стройканы, потому что блог ведь все время занимает, все свободное время занимает блог. Ә безнең шултырату бартыйлар хәерле кисә тура эфирда, һаумыгыз. Алло. Һаумыгыз. Танышу үтәйек, һаумыгыз. Һаумыгыз. Бу Миракаң менән сәлам итәгезгә. Сәлам. Миләүшә һәлгә күреп диттә шуатлы. Рәхмәт. Кыланабыз. Иртәнсәк уянып киткәч тә Миләүшәнең тавышын ишетмәенчә эш башламайбыз. Рәхмәт. Рәхмәт, уга уңышлар, һаулык, озын гомер, гаилә бәхете теләйбез. Һезгә дә исәнлек, һаулык теләйем. Озын гомер, зур рәхмәт, матур һүдәрегез өчен. Зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Монда хөрмәтле радио тыңлаучылар, хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәм килә, әлеге мәлдә монда 75 хәбәр килеп иткән, бөтәһен дә укып бит алмайбыз, кызганычка каршы. Гомумән һезгә икегезгә зур рәхмәт әйткәм килә, чөнки шулай итеп вакыт табып, әллә кайдан алыс араларда якынайтып килгәнегез өчен, хүзде йыкмаенча килгәнегез өчен һезгә зур рәхмәт белдерәм. Гел дә шулай асык йөзле булып калуыгызны теләйм. Альберт агай, һезгә эшегездә уңышлар, чөнки ошо эшләрегезнең гел
бәрәкәте булып торган. Амин, шай булсын. Шуңа һезне һәр вакыттагыса без ошо студияла күрергә бик шатбыз. Ниндәйдер зур проектлар эшләһәк, әлбәттә һезне сакрасакбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт, Фатихиңә дә рәхмәт, Рәхмәт, сакырганыгыз өчен. Һез үзегезнең шулык язылучыларыгызга бер-ике һүз әйтә аласыз. Достар, кадерле минем подписчиктарым, дөрес әйтергә кирәк, нисек әйтергә кирәк? Язылучылар. Язылучылар. Кадерле минем язылучыларым. Ну, улар язылучылар түгел, улар уже миңа достар. Ну, достар гына дип әйтәләр. Кадерле достар. Мин һезгә бөтәгезгә зур рәхмәт әйтәһем килә. Шундай нык зур поддержка өчен. Менә ысын әйткәндә, нимә генә булмаһын, минем достарым, минем язылучыларым иң һәйбәттәр инде. Моментально мине поддерживать итәләр. Шундай матур һүзләр язалар. Прямо дәртләнеп китәм прямо. Зур рәхмәт. Һез дә мине дәртләндереп, куандырып торасыз. Альберт агай. Мен кушылам. Һәр вакытта слав кушылам. Иңгәше күп һүзләргә тиеш түгел. Mana шулай бит. Шулай дип, хөрмәтле достар, бүген шундай шәп темаларыбыз булды. Төрле хәлләргә лә тукталып үттек. Һезгә зур рәхмәт тагы берде. Һезгә лә рәхмәт безнең менән булганыгыз өчен. Бүген тик һезнең өчен хезмәттәшем, тавыш режиссеры Марат Рахматуллин һәм мин диджей Фатих булдык. Һезгә уңышлы ял теләп хушлашабыз. Һау булыгыз. Һау булыгыз. Рәхәтләнеп ял итегез, ат душы.